fikrimcha, bizning har biribizda tug'an tilibizning tatar tilining o'sishine o'z ulushini kirita ала. Bu masala haqida men hali 5-sinfda o'ylana boshlagan edim. Bir vaqtni atiyani bilan сөйләшеп o'tirganda, mening boshqa shunday qiyu fikr keldi. Menda bit nинди kichkina bo'lуыма qaramasdan, bir nинди zo'r уңышларым булмавына qaramasdan, menda bit tug'an tilibizning o'sishi uchun narsa bo'lsa da эшли алам. Bu şul kadar meni titrəndirdi. Bu benim için яңалык шикелле булды. Һәм мин кичкенә генә дәфтәргә план шикелле төзедем үзем өчен. Һәм иң башта шундый максат куйдым. Башка кешеләргә татар телен өйрәтү өчен башта үзем туган телебезне камил дәрәҗәдә өйрәнергә тиешмен дип уйлап куйдым һәм шундый максат куйдым үземә. Татар теленең грамматикасын өйрәндем, әдәбиятны ныклап өйрәнә башладым. Һәм олимпиадаларда катнаша башладым. Олимпиадаларда катнашу бу минем юлымның башлангычы дип әйтә алам. Хәзерге вакытта инде артка борылып карасам, башта муниципаль этаплар, аннан соң инде республиканский, һәм менә 11-сыйныфта мин татар теле һәм әдәбияты буенча халыкара олимпиадада гран-при исемен яуладым дип әйтә алам. Бу исемгә мин 5 ел рәттән килдем. Татар телен, грамматикасын, әдәбиятны, тарихыбызны, төрле традицияларыбызны инде, йолаларыбызны бөтенесен дә өйрәнергә тырыштым. Мәкальләрме, фразеологизмнармы. Һәм аннан соң инде юлымның икенче этабы башланды дип әйтә алам. Чөнки мин үзем инде туган телне камил дәрәҗәдә өйрәнгәч, хәзер башкаларга, үз яшьтәшләремә, яисә инде кичкенәрәк яшьтәге балаларга өйрәтә алам дигән фикергә килдем. Әлбәттә, башта курку да булды, дулкынлану да булды. Бу бит инде бер дә җиңел эш түгел. Һәм мин хәзерге вакытта дип 11-сыйныфта мин Солнце мәктәбендә укый идем. Һәм безнең директорыбыз Павел Анатольевич миңа бик зур һәм бик яхшы мөмкинлек бирде. Бу инде башлангыч сыйныфларда татар телен укыту. Мине укытучы итеп яздылар һәм минем инде беренче дәресем узды. Бу 2-сыйныфта иде. Күпме дулкынлансам да, Аллага шөкер, дәрес яхшы гына үтте. Балалар тыңлады, кызыксындыра алдым дип аларны өметләнәм. Һәм хәзерге вакытта мин инде 2-нче ел Солнце мәктәбендә балаларга татар телен укытам. 6-сыйныфка кадәр укытам. Бәлки әлбәттә белемем андый ук дәрәҗәдә түгелдер, дипломсыз дигәндәй укытучыга да укымыйм. Ләкин иң мөһиме, минем фикеремчә, туган телне өйрәткәндә йөрәктән чыгып, чын күңелдән өйрәтергә. Шунда балаларда теләк туа, ә теләк туса инде укучы теләгенә дә, максатына да ирешә ала. Бу иң мөһиме дип уйлыйм. Икенче яктан карасак, тагын нинди үз өлешемне менә туган тел дигәндә, нинди үз өлешемне ничек кертәм мин? Шул хакта уйлана башлыйм. Бу әлбәттә татар журналистикасы дип уйлыйм. Чөнки журналист ул бит инде каләм остасы. Без дөньядагы төрле мәсьәләләрне яктыртабыз. Һәм без ул мәсьәләләрне яктырткач, дәүләт һәм гомумән хакимият аларны ничек чишеп була, төрле проблемаларны бу хакта уйлана башлый. Шуңа күрә бер яктан карасак, нәкъ менә журналистлар, алар инде бөтен нәрсәне белергә тиеш, гыйлемле булырга тиеш, һәм алар гомумән бөтен өлкәдә дә үзенең бик зур өлешен кертә ала. Мин бу елны беренче курста хәзерге вакытта укыйм. КФУга, Казан федераль университетына милли медиа бүлегенә укырга кердем. Без инде 4 ел укыячакбыз һәм соңыннан татар журналисты дипломын алачакбыз. Ләкин мин уку белән практика һәр вакыт янәшә килергә тиеш дип уйлыйм. Шуңа күрә хәзерге вакытта берничә журнал газеталарга үз язмаларымны җибәреп, алар белән даими хезмәттәшлек алып барам. Мәсәлән, беренчесе яшьләр арасында иң популяр татар журналы Ялкын. Бәлки ишетеп беләсездер дә. Анда инде мин башка үсмерләргә үрнәк була алырдай шәхесләрдән дип әйтик, шәхесләрдән, аларның да яшь күләме инде 14-20 яшь тирәсе, безнең яшьтәшләребез, ләкин төрле өлкәләрдә бик зур уңышларга ирешкән шәхесләр. Алар белән интервью әзерлим. Бу инде үзенчә бер карасаң, илһамландыру шикелле дә була ала инде мәктәп укучыларына, мәсәлән, төрле психология, башка өлкәләрдә кызыклы уйланулар, шундый җиңел генә гади укыла торган язмалар әзерлим. Һәм Акчарлак газетасы, ул инде хәзерге вакытта иң күп тиражлы газеталарның берсе, якынча 32 мең тәшкил итә. Атнага бер тапкыр чыга. Анда инде башкарак тематика, аудиториясе дә аерыла һәм Акчарлак белән дә хезмәттәшлек алып барам. Шулай ук соңгы айда дип әйтә алам, мин телевидениягә, ТНВга урнаштым ук дип булмый. Вакытны кызганычка каршы, вакыт та чикле бит. Уку белән эшне тәңгәләштерүе шактый авыр, ләкин корреспондент булып Манзара телеканалны
телеканалында сюжетлар, тапшыруларга барам. Шулай ук бик кызыклы шәхесләр белән танышам. Төрле өлкәләрдән төрле мәгълүмат туплыйм. Һәм иң мөһиме инде бу кызыклы шундый үзем хисләнгән әйберне тамашачыларыма җиткерә алам. Тамашачыларыма дип инде тамашачыга җиткерә алам. Бу бик сөендерә. Киләчәккә планнарым ничек дип әйтим, бер карасаң бик зурдан инде, ләкин нәрсә ничек буласын алдан белеп булмый, нинди юнәлештә бер вакытны китәчәкмен, аны да әйтеп булмый. Иң мөһиме, минем фикеремчә, әгәр дә синең башта ниндидер уй булса, максат булса, теләк булса, ул ахырдан һичшиксез чынга ирешәчәк. Үзеңә ышанырга кирәк. Сезгә үземнең шигыремне укып китәсем килә. Җан җылысы җитми дип атала. Эссе тынын өреп, җәйләр җитә. Утлы ялкында кабына яран. Кайнар учак янында да туңам. Сыкрый шул әрнеп күңел ярам. Эссе төтен җылыта җиһанны. Кояш балып пешә, нурларга күмелеп. Ә мин һаман сыкранам һәм туңам. Җылыта суыктан, калтырап һәм сүнеп. Салкыннан сыенам бозлы мәрмәргә. Синең мәгънәсез карашыңнан җылырактыр мәрмәр тәннәргә. Ә кабызылган учак кайнар әле. Кояш җылысы да һич китми. Ә мин туңам. Зинһар аңла, миңа кояш түгел, җан җылысы җитми. Булды.